Кызылбаш авыл мәдәният йортында оештырылган Мир җәмгыятенең отчет җыелышы авыл үзешчәннәренең терлекчеләргә, басучыларга дан җырлау белән башланып китте. Җәмгыять рәисе Раил Ганиев һәм баш белгечләре үз чыгышларында билгеләүенчә, хуҗалык узган ел үсеш юлына баскан. Ике тармактан 126 миллион сум, басучылыктан 84 миллион сум, терлекчелектән 42 миллион сум керем алынган. Әйтергә кирәк, соңгы елларда җәмгыять эшчәннәре тотрыклы үсеш юлында бара. Яңа объектлар калкып чыга, искеләре төзекләндерелә, яңа техникалар алына, басуларда яңа чәчү технологиялары кулланыла башлады. Иң мөһиме, узган елны хуҗалык республиканың приоритетлы инвестицион проектында катнашып, хуплау алды. Яңа Күктау авылында ашлык чистарту орлык комплексы төзелә башлады. Сіз урожай хуҗалыгы, Куйбышев хуҗалыгы белән бер рәттән приоритетный инвестиционный проект дигән программага кирип, үзегезгә алдагы елларга шушы программада булу сәбәпле барлык алынган техникага, барлык алынган малга хөкүмәт тарафыннан ярдәм, субсидия алу мөмкинчелеген алдыгыз. Шулай ук менә Яңа Күктауда салынган семеноводческий комплексны эшләп бетереп, ул күзгә күренә башлады. Килеп чыга башлады, шуңа шушы комплексны быелгысы елны совка тапшырып, уборкадан аклап хуҗалыкка ярдәм итсен иде. Анда инде план буенча 100 тонна иген сәгатенә ул комплекс чистартып бирергә тиеш, семена җитештерергә тиеш. Шулай ук үстергән игенне 50 тонна сәгатенә киптереп барырга да тиеш. Менә шушы тәртиптә эшләр эшләнеп, барлык аның белән бәйле җиһазлары, складлары, весовойлары һәм башка эшләре совка тапшыру дигән задачаны без хөкүмәткә отчет итеп, үзебезгә берлектә хуҗалык белән куйдык район хакимияте буларак. Зур итеп рәхмәт хезмәтегезгә, барлык Раил Рамилович сезгә, руководствога, специалистларга, учет работникларына, урта звено кадрларына, завфермаларга, һәрберсенә аерым атамаенча, һәрбер хезмәткәргә и зур югары темпны быелгысы елга да сезгә югалтмаска иде шушы башланган эшләрдә дәвам итеп. Район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин кулыннан механизатор Илгизәр Сафиуллин, Башкортстан Республикасының авыл хуҗалыгы министрлыгының машинист Айрат Шамсуддинов, савымчы Олия Исламова, бухгалтер Әлфия Агадуллина, район хакимиятенең механизатор Ильфак Калкаманов, водитель Динар Рамазанов, кладовщик Юнус Рахматуллин авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталарын, истәлекле бүләкләрен алып куанды. Терлекчелек тармагындагы 15 алдынгы Молоко җәмгыятенең баш инженеры Марат Фаязов тарафыннан тәбрикләнде. Бихисап хезмәт алдынгылары акчалата премия, юбилярлар, лаеклы ялда булып та хуҗалыкта хезмәт салучылар җитәкчелек кулыннан бүләкләр алуга рәхмәт сүзләренә иреште. Сезгә эштә уңышлар, тәндә тазалык, семья бәхете, гел шушлай бергә югалтуларсыз бергә мотор иттереп уңышларга ирешергә ярсын. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.